Хайырлы кеш эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Тапшыру башында Тасырның 100 еллыгы вакыйгаларын искә төшерик. 1925 елның 9 июлендә Казанда Россия һәм Татарстанның ат казанган сәнгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге премия лауреаты композитор Алмаз Мунасыйпов туган җырлар, симфонияләр, эстрада һәм театр өчен язган күп кырлы талант иясе үзенең беренче симфониясен 1963 елда иҗат итә. Аның Тукай аһәңнәре, вокал симфоник поэмасы, Муса Җәлил симфониясе музыкаль сәнгатьнең күркәм үрнәкләре. 1967 елның бу көнендә Домодедовдагы һава парады вакытында тәүге мәртәбә яңа төр совет самолетлары тәкъдим ителә. Уксыман канатлы МиГ һәм Су, вертикаль очып китүче һәм төшүче Як-38. Су сериясендәге истребительләрне Казан авиация институтын бетергән Михаил Симонов җыя. Россия герое сугыштан соң да үзен очкычларга багышлый. 2017 елның 9 июлендә Зиядәге Успение соборы ЮНЕСКО бөтен дөнья мирас исемлегенә кертелә. Бу хакта Польшаның Краков шәһәрендә халыкара ЮНЕСКО оешмасы комитетының сессиясендә карар кылалар. Бүгенге көннең төп вакыйгасы Россия премьер-министры Михаил Мишустинның Татарстанга килүе булды. Бу COVID-19 пандемиясе башланганнан бирле аның беренче эшлекле сәфәре. Иннополиста IT тармакта багышланган дискуссиядә катнашты ул. Дәүләт ярдәме, законнарны үзгәртү һәм хәтта мәктәпләрдә кибер куркынычсызлык дәресләрен кертү. Сөйләшү киң кырлы булып чыкты. Россиянең әйдәп баручы IT компанияләрен Татарстан нәрсәсе белән җәлеп итә? Тулырак Рания Абдрахманова. Обычно это делается с помощью дорогостоящих лазерных. Попов исемендәге технопаркта кунакларны киң кырлы экспозиция каршыла. Иннополис резидентлары монда мобиль платформа, планшет, смартфон, робософт, телемедицина проектлары тәкъдим итә. Можно приехать туда вот с таким чемоданчиком. Менә монда кичкенә чемодан белән авыл җиренә барып, авыручыларны тикшерергә, анализларны РКБга алып китәргә мөмкин. Биредәге табиб аларны карап, авырган кешегә дарулар яза ала. Компании из Татарстана они... Татарстан компанияләре бөтен ил буенча нәтиҗәле эшли, аларның продукциясе сыйфатлы. Без аларга булышу юллары турында сөйләшәбез. Эшлекле сәфәр фикер алышу белән дәвам итте. Биредә Россия IT тармагын үстерү, аны чит илләргә чыгару юллары, кибер куркынычсызлык турында сөйләштеләр. Илнең иң уңышлы IT белгечләре үз тәҗрибәсе белән уртаклаша. Экспортны арттыру өчен НДСны бетерергә кирәк дигән тәкъдимнәр яңгырады. Так называемый входящий НДС. Но это просто несправедливо. Извините, если условные кирпичи везу за бугор, то он засчитывается, а если софт, то не засчитывается. Если из-за бугра везу сюда, то же самое, они получают там свои засчеты, а мы нет. За что? Освобождение от НДС. Безнең тармак компанияларын НДСтан азат итү үсеш өчен яхшы мөмкинлек бирә, хәтта коронавирус кризисы чорында. Такая вот аналогия получается, что раньше в Татарстане была ставка Золотой Орды, и все привозили дань в Татарстан, а теперь есть такая ставка где-то в Сан-Франциско, около Золотого моста, и все привозят дань туда. И вот нам кажется, что вот это вот такая фундаментальная вещь, которая сильно сдерживает развитие IT-индустрии в целом в мире. Россиядә IT тармак үсен өчен хөкүмәт үз чиратында күп нәрсә эшләргә әзер дип белдерде премьер-министр Михаил Мишустин. Моның өчен яңа дәүләт сәясәте кирәк диде ул. Соңгы вакытта IT тармак үсештә, соңгы 6 елда IT хезмәткәрләргә ихтыяҗ 50%-ка арткан. Аларга сорау тагын да күбрәк булачак диде премьер. Для перехода в цифру сегодня необходимо в первую очередь создать лучшие условия для доступа к коммуникациям, к инфраструктуре, к услугам и к данным. В полной мере, если хотите, раскрыть потенциал эффективного использования цифровых технологий. Поощрять предпринимателей в этой сфере, обеспечивая доступность финансовых инструментов. Снижать барьеры для торговли и инвестиций, а также совершенствовать налогообложение в цифровом мире. Гомумән цифрлы трансформация өлкәсендә Россия алдынгылардан булырга тиеш диде Михаил Мишустин. Хәзер алда торган бурычлар арасында Россиядәге цифрлы стартапларны арттыруны да атадылар. Кем белә, бәлки алар нәкъ менә Иннополис резидентлары булыр. Моннан тыш IT оешмаларга электрон хөкүмәт инфраструктурасына тоташу мөмкинлеге бирәчәк. Бу тармактагы кадрлар кытлыгын хәл итү өчен мәгълүмати технологиялар белгечлегенә укучылар санын 2 тапкырга арттырырга җыйналар. Иннополистан Рания Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Иннополис университетында Рөстәм Миңнеханов белән Михаил Мишустин ике яклы очрашу да үткәрде. Алар пандемия белән көрәш мәсьәләсен күтәрде. Премьер республиканың бу юнәлештәге алтынгы тәҗрибәсен билгеләп үтте. Икенче мөһим мәсьәлә ул IT тармак предприятиеләре өчен табыш салымын киметү. Яңа гына кертелгән әлеге үзгәреш нәкъ менә Татарстандагы ташламалар механизмына нигезләнгән. Тәҗрибә уңай булып чыкты. Мы к этому шли долго, и сегодня нас очень беспокоило
Почему? Как вам удалось этого всего? Хотел бы отдельно поделиться последними решениями, которые приняты на федеральном уровне, чтобы президент нашей страны поддержал поддержку IT-отрасли. Мы к этому шли долго, и сегодня нас очень беспокоило, почему наши разработчики, наши молодые люди уезжают. Александр Ильич, когда мы обсуждали это в правительстве, и когда докладывали президенту, когда он принял соответствующее уже решение о таком налоговом маневре, мы как раз имели в виду те центры компетенции в стране, которые занимались разработкой российского программного обеспечения, включая и Иннополис. Шунда уг Иннополиста Михаил Мишустин Татарстанның дәүләт киңәшчесе Минтимер Шәймиев белән очраша. Аларны күптәнге дустана мөнәсәбәтләр бәйли. Россия премьеры Минтимер Шәймиевнең әле республика президенты булып эшләгән чакларын искә төшерде. Чуть больше хочу вспомнить также, что когда вы работали президентом, мы открывали с вами Алабугу, особую экономическую зону, куда завтра собираемся, благодарить вас за ту системную поддержку, которую вы оказывали таким инновационным мощным проектом. А еще хочу сказать, что я, наверное, один из немногих, кто с двумя президентами, бывшим и нынешним Татарстана, вместе встречается. Спасибо. Иннополис университетының күзәтчелек советы бүген беренче тапкыр яңа составта җыелды. Утырыш Россия хөкүмәт рәисе орынбасары Дмитрий Чернышенко җитәкчелегендә уза. Бүгеннән аны күзәтчелек совет рәисе итеп тә сайладылар. Университет алдында зур максатлар тора. Дөнья күләм дәрәҗәдә танылу һәм цифрлы икътисад өчен кадрлар әзерләүче бердәм үзәк булдырырга исәп. Университет директоры Кирилл Семенихин сүзләренә караганда, Иннополиска иң сәләтле студентлар һәм мөгаллимнәр җәлеп ителгән. 2024 елга биредә 250 мең IT белгеч әзерләп, 50 фәнни проект эшләргә уйлыйлар. Студентлар санын исә киләсе 6 ел эчендә 3 тапкырга арттыру нияте бар. Хәзер биредә 771 студент белем ала. Быел уку йорты Россиянең иң яхшы вузлары исемлегенә эләккән. Объем этого университета уже не тот, который, тем более задачи, которые ставит президент страны. Вы сейчас определение, его надо расширять. Сама идеология, сама постановка, сама среда, она, по-моему, соответствует тем задачам. Поэтому республика как поддерживает. 5 ел эчендә 5 максат, моннан нәкъ бер ай элек республиканың иң яшь һәм заманча шәһәре үзенең беренче юбилеен билгеләп үтте. Ялан кырда үсеп чыккан каланы бүген илнең IT башкаласы дип атыйлар. Борчыган сорауларга виртуаль хезмәткәр җавап бирә, шәһәр урамнары буйлап йөртүчесез таксилар хәрәкәт итә. Монда хәтта 5G да иң беренче булып барлыкка килде. 2016 елда биредә 102 кеше яшәсә, хәзер 4000ннан артык. Инновацияле шәһәрнең бүгенгесе һәм киләчәккә планнары хакында Рәмзилә Гафиятуллина. Режим работы почты сегодня. Тәүлекнең кайсы гына вакытында мөрәҗәгать итсәң дә тыңлый һәм җавап бирә. Элемтәдә Иннополис шәһәре мэриясының виртуаль хезмәткәре Инна исемле бот. Биредә яшәүче яшь айтишниклар гаиләсе аның белән уртак телне тиз тапкан. Монда 3 ел элек күчеп килгәннәр. Первое место, откуда мне неохота уезжать, охота здесь остаться. Ольга үзе Перемнан ул эшмәкәр стартаплар белән эшли. Тормыш иптәше Константин Волгодонский шәһәреннән IT-архитектор. Мондый кечкенә шәһәрләрдә яшәүнең өстенлекләре шактый диләр. Здесь среда очень. Зур шәһәрләрдә кем беләндер очрашыр, җыелыр өчен шактый вакыт китә. Ә монда бөтен фикердәшләребез бер урында. Бу бик җайлы. Безнең сөйләшер темалар, киләчәккә планнар бер төсле. Кызлар Даниэлага өй янында гына балалар бакчасы, яңа мәктәп лицей булуы бик уңайлы. Эш урынына да җәяүләп кенә барасы. Менә бу бина IT-компаниялар оясы, ягъни технопарк. Монда туган идеяләргә Россия генә түгел, чит илләрдә дә ихтыяҗ бар. IT белгечләр өчен Татарстанда аерым бер шәһәр калкып чыгар дип кем уйлаган? Бу республика өчен тарихи вакыйга булды. Здесь, вот на этом месте, будет центр IT нашего российского государства. Для этого есть все возможности. Иннополисны ачу тантанасына ул чакта премьер-министр Дмитрий Медведев килгән иде. 3 года назад здесь была просто поляна, чистое поле. А сейчас здесь построен практически целый город. Иннополис университетына хәзер 30 илдән килеп белем алалар. Технопарк резидентларының да географиясы киң. Монда бүген 3500 кешегә эш урыннары булдырылган. Теләүчеләр тагын да бар. Буквально на прошлой неделе отсмотрели. Әле узган атнада гына тагын 20ләп компания стартапларының гаризаларын карадык. Шуларның 3тән бире Иннополис университеты студентлары башлангычы. Бина инде резидентлар белән тулы диярлек. Теләүчеләр өчен күршедә тагын бер технопарк төзеп яталар. Бу технопарк Николай Лобачевский исемен йөртәчәк. 60%-ка хәзер эшләр төгәлләнгән. Ел ахырына технопаркны тапшырырга
планлаштырабыз. Иннополисны иң яшь шәһәр дип атаулары аңа 5 яшь булганга гына түгел, монда яшәүчеләр үзләре дә бик яшь, күбесенә 30 да юк. Тагын бер кызыклы факт, монда бәхет индексы күп кенә Россия шәһәрләреннән дә югарырак. Әлеге күрсәткеч хезмәт урыны, сәламәтлек, гаилә, балалар кебек төшенчәләрне кулачлый. Монда алар 100 пунктның 85-ендә, уңай тамга белән. Иннополистан Рәмзилә Гафиятуллина, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Йогышлы аурулар хастаханәсен төзүдә Татарстан тәҗрибәсе бөтен илгә үрнәк. Россия премьер-министры Михаил Мишустин яңа корпуска шундый бәя бирде. Пандемиягә бәйле рәвештә мондай объектларга ихтыяҗ бермә-бер артты. Шуңа да ил башлыгы Владимир Путин аларны мөмкин кадәр тизрәк сафка бастырырга кушкан иде. Республикада биремне үти алганнармы һәм яңа хастаханәне кайчан ачарлар? Алдагы репортаж. Әкияттәгечә ел төзисен ай төзисен көн төзиләр. Читтән караганда бу урын Кырмыска оясын хәтерләтә. Йогышлы аурулар хастаханәсенең яңа корпусы төзеләчәк җирдә казу эшләрен апрельнең 28-ендә генә башлаганнар иде. 2 ай эчендә Яланкырда яңа бина сафка баса. Бүген бирегә Россия премьер-министры Михаил Мишустин килде. Она будет функционировать основном. Вот этот комплекс целиком будет существующие инфекционные больницы. Яңа бинаны төзү коронавирус таләбе. Төзелеш 2 гектардан артык җиргә җәелгән. Яңа бина 4 катлы булачак. Бу 15 000 квадрат метр дигән сүз. Урыннар саны хәзерге хастаханәдәге кебек, тик аларны арттыру мөмкинлеге бар. По проекту 232. Объект 232 урынга исәпләнгән дисәк тә, аны тиз арада 500 ауруны кабул итәрлек итеп ясап була. Ягъни хастаханәдәге ятаклар санын бермә-бер арттырырга мөмкин. Объектта көнүзен 200 кеше эшли, 2 сменага бүленеп төзиләр. Щеблок и прачечный остаются на оба объекта. Монда реанимация бүлмәләре генә дә 12 булачак. Моннан тыш авыруларны кабул итәр өчен 10, йогышлы хасталарны дәвалар өчен 120 бокс. Хастаханә иң заманча рентген, ИВЛ һәм УЗИ аппаратлар белән җиһазландырылачак. Диагностические возможности больше. Диагностика өчен мөмкинлекләр арта. Әйтик, монда хәзер компьютер томографиясе уздырырга була. Лабораториялар базасы да киңәя. Ә иң мөһиме, монда бөтен авыруларны да аерым-аерым боксларга урнаштырырга мөмкин. Хәзер җиһазларның кайтканын гына көтәләр. Бина инде бик тиздән авыруларны кабул итәргә әзерләнә. То, что сейчас мы видим, это сплав технологий, оптимизации соответствующих рабочих процессов. Это в том числе и информационные технологии, которые позволяют фактически за 100 дней построить такой объект. Я думаю, что это в этом смысле стоит, конечно же, делать примером. Эшләрне тагын да тизләтергә, административ киртәләрне алып ташлауда булышыр дигән өмет бар. Михаил Мишустин төзүчеләргә күңелле хәбәр җиткерде. Моннан ары төзелешкә кагылышлы мәҗбүри таләпләрнең 3тән бере йомшартыла. Это сократит время, собственно говоря, стройки, это сократит издержки и опрозрачит все отношения, которые связаны со стройкой. Бу хакта хөкүмәт карары имзаланган инде, шул рәвештә эшләрне бермә-бер тизләтергә исәп гадәттә мондай хастаханәләрне ел ярым эчендә сафка бастырсалар, Казандагысын 100 көндә торгызырга телиләр. Бәлки тизрәк тә. Һәрхәлдә август башында объект инде әзер булачак дип ышандырдылар. Рәмзилә Гафиятуллина, Дмитрий Аринин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Яман шир белән авыручылар өчен ил күләмендә яңа мәгълүмат системасы кертелә. Бүген аны Казанда видео элемтә аша башка төбәкләргә дә тәкъдим иттеләр. Татарстанга 2 көнлек эш сәфәре белән Россия сәламәтлек саклау министры Михаил Мурашко килде. Хөкүмәт йортындагы җыелышта онкология белән көрәш федераль проектын һәм даруларга марка салу системасын гамәлгә кертү мәсьәләләре турында сүз барды. Утырыш башланганчы министр журналистларның сорауларына җавап бирде. Коронавирустан прививканы кайчан ясый башлаячаклар, кемнәргә беренче чиратта? Фәрүзә Мәҗитова репортажында. Обеспечить прозрачность процесса. Бу медицинадагы яңа мәгълүмат системасы онкология белән авыручылар өчен махсус эшләнгән. Хәзер илнең барлык медицина оешмалары бу системада теркәлергә һәм эшләргә тиеш була. Проектны бүген Казанда видео элемтә аша Россиянең барлык төбәкләренә тәкъдим иттеләр. Отслеживание качества ведения пациента. Бу вертикаль система, ягъни яман шир белән авыручыларны теркәлгәннән алып барлык дәвалану курслары узуын контрольдә тотарга мөмкинлек бирә. Әлеге категория пациентларның сонын белеп тору өчен дә һәр авыруга барып җитә торган системалы караш кирәк. Соңгы берничә айда илдә онкологияны ешрак ачыклый башлаганнар. Коронавирус ярдәм иткән. Үпкәгә компьютер томографиясе ясаганда ялкынсыну гына түгел, яман шиш тә күренә. Компьютерная томография считается исследованием. Компьютер томографиясе ширне ачыкларга мөмкинлек бирә. Технологиялар хәзер тагын да яңарды. Шуңа авыруларны ачыклау мөмкинлеге дә артты. Нинди дару эчкәнен хәзер һәр кеше үз телефонындагы махсус кушымта аша тикшерә ала. 1 июльдә Россиядә даруларга марка салу тәмамланды. Бу ялган препаратлар һәм контрафакттан котылыр өчен кирәк. Татарстанда бу эшкә илдә беренчеләрдән булып 2017 елда тотынган иделәр.
Маркировка, безусловно, Маркировкалау ул тормыш өчен мөһим булган препаратларга бәяләрне контрольдә тотарга да мөмкинлек бирә. Шулай ук теге яки бу препаратның билгеле бер кешегә туры килү-килмәвен дә сораштыру аша тизрәк ачыкларга мөмкин. Июнь айында Татарстаннан кайткан коронавируска каршы Авифавир даруы да маркаланган. Ковидтан прививка ясауны вакцинага карата клиник тикшерүләр узуга башлыйбыз, диде министр. контингенты, которые в первую очередь. Беренче чиратта зарарлану куркынычы зур булган һөнәрияләренә һәм хәвеф төркеменә керүчләргә кагыла ул. Министр Татарстан табибларының эшен гомумән безнең медицина дәрәҗәсен югары бәяли. Сегодня медицинская служба Татарстана. Россия буенча караганда Татарстанның медицина хезмәте лаеклы урында, уңышларыннан югары технологияле медицина ярдәме һәм пациентларның иминлеген атап була. Бүген Михаил Мурашкага Казанның медицина оешмаларында югары технологияләрне күрсәттеләр. Иртәгә федераль түрәне яр чалуда көтәләр. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Зия утрау шәһәрчеге тыюлыгының директор урынбасары ни өчен СИЗОда утыра? Төзекләндерүчеләр эше турында толырак реальное время интернет басмасында укыгыз. Татарстан уңай инвестицион мөхит буенча Идел буе федераль округында гына түгел, бөтен Россиядә беренче. Бу хакта бүген Владимир Путин стратегик инициативалар агентлыгының күзәтчелек советы утырышында белдерде. 2019 ел нәтиҗәләреннән безнең республика Мәскәү һәм Тула өлкәсе белән ил күләм рейтингның беренче өчлегенә кергән. Бу нисбәттән Владимир Путин Башкортстан башлыгы Ради Хабировтан Татарстанны кайчан куып җитәрсез дип сорады. Но, судя по всему, Башкортостан приближается вплотную к Татарстану. Ради Фаритович, когда обгоните Татарстан? Когда Башкирия выйдет на первые позиции? Это известная практика, когда Башкортостан, Татарстан взаимодействуют. Это, кстати, очень сильный стимул для нас, для наших соседей. Мы их называем братскими республиками. Владимир Владимирович, стараемся. Я думаю, что займет какое-то время. Но они для нас пока даже в каком-то смысле учителя. Мы у них обмениваемся опытом, но приближаемся к ним, Владимир Владимирович. Россия хөкүмәте рәисе урынбасары Дмитрий Чернышенконы хөкүмәт йортында Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов кабул итте. Чирашуда республиканың социаль-икътисади үсеше һәм башка көнүзәк мәсьәләләр хакында сөйләштеләр. Конституциягә кертеләчәк үзгәрешләр төбәкләрнең мәнфәгатен истә тотып эшләнелде. Россия закон чыгаручылары советы президиумының чираттан тыш утырышында Федерация совет рәисе Валентина Матвиенко шулай дип белдерде. Видеоконференция режимында узган чарада кануннарны камилләштерү турында сөйләштеләр. Анда Татарстан дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин дә катнаша. Валентина Матвиенко белдергәнчә, дәүләт думасы һәм төбәк парламентлары депутатлары бу эштә бердәм булырга тиеш. Аның сүзләрен Фәрит Мөхәммәтшин дә хуплый. Моның өчен федераль парламент белән башкарма хакимият органнарының бер юнәлештә эшләүе мөһим ди ул. Халыкның конституциядәге төзәтмәләрне хуплавы президент һәм хакимияткә зур ышаныч турында сөйли. Алда анализлыйсы эшләр күп, хукукый мәсьәләләрне хәл итүгә җәмәгатьчелек вәкилләрен дә җәлеп итү шарт, ди парламент башлыгы. Я бы особо хотел сказать, что опираясь на волеизъявление народов Российской Федерации, и Татарстан, в том числе показавший и высокую явку, и высокую поддержку, у нас есть хорошее основание и опора, серьезно и основательно опираясь на это доверие, оперативно выносить изменения. Татарстан дәүләт советының чираттагы сессиясе 16 июльдә узарга тиеш. Бу турыда парламентның президиум утырышында билгеле булды. Җыелышның көн кадагында 30 мәсьәлә чыгарылачак. Салым кодексына, мәгариф законына үзгәреш кертү планлаштырыла һәм депутатлар транспорт өлкәсендә күзәтчелек буенча федераль хезмәтнең Татарстан идарәсе эшчәнлеге турында доклад тыңлаячак. Татарстан Халыклар Ассамблеясе Советы башкарма комитеты рәисе итеп Константин Яковлев сайланды. Моңарчы бу постны җитәкләгән Николай Владимиров лаеклы ялга китте. Татарстан Халыклар Ассамблеясе җитәкчелегендәге бу үзгәрешләр турында карар бүген оешманың совет утырышында билгеле булды. Анда Татарстан Халыклар Ассамблеясе Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин катнашты. Николай Владимиров 12 ел эшләү дәверендә куелган бурычларны үзенә хас җаваплылык һәм төгәллек белән җиренә җиткереп үтәде, ди Фәрит Мөхәммәтшин. Яңа җитәкче Константин Яковлевның да хезмәт тәҗрибәсе зур. 13 ел дәвамында Татарстанда Чуаш милли мәдәни автономиясын җитәкли. Бүгенге утырышта Татарстан Халыклар Ассамблеясе әгъзаларына Татарстанның истәлек билгеләре тапшырылды. Үй алуның ни бар, теркисе дә,
түлисе. Ташламалы ипотека хәзер тагында үтемлерәк, 6% ярым белән Татарстанда гына да соңгы 2 айда 750 гаилә яңа фатирлы булган. Исегезгә төшерәбез, әлеге программа быелның апрелендән гамәлдә. Кредитның дәвамлылыгы 20 елга кадәр. Беренчел кредитның торак бәясенең 15%-нан да ким булмаска тиеш. Кредитны түләп бетергәнче ташламалы ставканың күләме үзгәрми. Программадан быелның 1 ноябрьне кадәр файдаланырга мөмкин. Ташламалы ипотека пандемия чорында төзелеш тармагына ярдәм буларак гамәлгә кергән иде. Росреестр белгечләре белдергәнчә, кызыксынучылар көннән-көн күбрәк. В июне этого года Росреестрның Татарстан буенча идарәсе мәгълүматларына караганда, быелның июнендә генә ташламалы ипотека кредитыннан 465 гаилә файдаланган. Бу май ае белән чагыштырганда 62%-ка күбрәк. Казанда гына да шундый ипотека алучылар 300-дән артык. Үткән ай белән чагыштырганда үсеш 118%-ка. Ташламалы шартлардан социаль ипотека буенча фатирлы булучылар да файдалана ала. Әлегә ул сынау режимында уза. Әйтик, дәүләт торак фонды ипотеканы 7% белән бирсә, кайбер банкларда ставка күләме тагын да кимрәк. Аларга күчәргә теләгән очракта дәүләт торак фондына гариза язу сорала. Шул рәвешле фатир өчен акчаны отышлырак шартларда түләп бетергә мөмкин булачак. Бу яңалык займ килешүе төзегәннәргә кагылмый. Аннан шәхси йорты белән яшәүчеләр дә куллана алмаячак. Әлегә дәүләт торак фондыннан банклар карамагына күчәргә теләүчеләр әллә ни күп түгел. Сораштырулар күрсәткәнчә, халыкның 37% банктагы шартларның дәүләт торак фонды тәкъдим иткән отышлырак булуына шикләнә. Бу секундә безгә гариза белән 10 семья мөрәҗәгать итте. Шуның 4-се хәзер переоформлениедә бара. Балай барлыгы безнең анализ буенча барлыгы где-то 900 семья мөмкинчекләре бар шул ярдәм белән кулланырга. Илкүләм проект җирне коткара. Аның экология юнәлешендәгесенә генә дә быел Татарстанга 3,6 миллиард сум акча бүлеп биреләчәк. Әлеге сума Иделне сауыктыру, урманнарны саклау һәм чүплекләрне юк итүгә тотыла. Аның уңай йогынтысын Сабар районының Шәмәрдән бистәсендә яшәүчеләр дә тоячак. Моннан дистә еллар элек бу тирәләргә нефть калдыклары түгелгән була. Зыян күргән мәйданнар 12,5 квадрат метр тирәсе. Кара тапны ничек бетергәннәрен Рәмзилә Гафиятуллина күреп кайтты. Еще не тронутая территория, рекультивацию мы не проводили, до этого вся территория была вот в таком положении. Һавада әллә нинди ят ис җирдә менә шундый кара тап. Бу күренеш урман кырлар белән уратып алынган. Беренче карашка экологик чиста Сабар районының бөтен ямен боза. Үз вакытында менә бу этик җир биләмәсендә эшләп килде бер предприятие, эшләп килде. О предприятие инде 90-нчы елларда банкротка чыгып инде ул предприятие юкка чыкты. Шул вакытта юкка чыккан вакытта инде без менә үзебезгә наследие кебек алып калдык инде монда битумный отходлар. Зыян күргән җирләрнең гомуми мәйданы 12,5 квадрат метр. Бу якынча 2000 тоннадан артык битум дигән сүз. Калдыкларның начар йогынтысы исә тагын да еракларга тарала. Якында гына Шәмәрдән бистәсе. Анда 6000 кеше яши. Монда хәтта үлем очрагы да булган. Шушы очракта бер кеше батып үлгән. Шуңа да бу урыннарны мөмкин кадәр тизрәк тәртипкә китерергә кирәк иде. Кара тапны бетерергә илкүләм проект булыша. Нефть калдыклары белән пычранган җирдән рекультивацияләү эшен Чиста ил федераль проект кысаларында башкаралар. Эшләр июнь аенда башланган. Башта монда амбарлары, бетонный амбарлары, башта шуны сүттек. Аннан соң бу амбарлардан соң җир каза башладык инде. Монда эшләүчеләрне каһарманнар дип атасаң да артык булмас. Алар чын мәгънәсендә җирне тоткаралар бит. Кара тапны ел ахырына кадәр юк итәргә ниятлиләр. Әлеге федераль проект кысаларында бүген Татарстанда 2 урында эш алып барыла. Шәмәрдәндәге шушы объект һәм Түбән Каманың Прости авылы тирәсендәге чүплек. Бу эшләргә быел гына 740 миллиард сум акча бүлеп бирелгән. Халык читләп үтүче сазлык урыны киләчәктә бәлки киресенчә бөтен кешене үзенә тартып торыр дигән ышаныч бар. Битум калдыкларын тулысы белән кара туфракка алыштыралар. Аннары шушы уңдырышлы җиргә агач буаклар утыртып ширәм белән капларга исәп. Кара тап әнә шулай яшеллек утрауына әйләнәчәк. Сабар районыннан Рәмзилә Гафиятуллина, Сергей Хайдаров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Кыргый хайваннар өчен тернәкләндерү үзәге. Яшел үзәнең Нурлат авылында әнә шундый үзенчәлекле медицина үзәге ачарга җыеналар. Урыны да гади түгел, мараллар фермасы. Беренче пациентны кабул иткәннәр инде. Канаты кайрылган, тилгән монда майдан бирле дәвалану курсы уза. Яшел үзән айболитлары нинди пациентларга ярдәм күрсәтәчәк, Рәйлә Вәлиуллина белешеп кайтты. Кулга бик сирәге килә мараллар кешедән курка һәм алар өчен бу әйбәт тәди караучылар өчен ки маралларны киләчәктә иреккә, урманга җибәрү өчен үстерәләр. Хәзер фермада 55 баш мөгезле терлек.
Марал шилләне агач арасында үткәрү ягын карый. Монда исә тамак ялгарга гына киләләр. Арпа, солы, арыш, фураж, әле бу салам белән пешәнгә өстәп. Маралларга витаминнар күп кирәк, әмма көненә бер тапкыр шушындый азык бирү җитә ди караучылары. Күршедә генә кыргавыл, ягъни фазаннар гаиләсе. Алар да тиздән Татарстан орманнарына күченәчәк. Монда 42 зур кыргавыл бар. Кечкенәләрнең ничә икәнен сер итеп саклыйлар. Чебешләрне күзен саныйлар бит. Ерак түгел яшәүче Тилгән исә Минзәлә якларыннан килгән кунак. Көчле давыл вакытында канатын сындырган. Он же свежий ест, он больше этот ничего не ест. Яңа тотылган балык кына ашый, башка бер нәрсәгә дә исе китми. Тамагы тук булсын дип балыкны үзебезнең сулыкта тотабыз. Әнә шундый нәзберек Тилгән янына тиздән башка кош-корта кушылачак. Табигый бәла казадан автомобильләргә бәрелеп зыян күргән кыргый хайваннарны дәвалау өчен фермада махсус тернәкләндерү үзәге ачылачак. Идет строительство вольеров. Вольерларны төзи башладык инде. Табигый шартларга охшатып эшләнәчәк ул. Дәвалау үлмәсендә әзер кирәкле җиһазлар кайтуын гына көтәбез. Димәк, тиздән кыргый хайваннарны үрчетеп кенә калмыйча, инде булганнарын саклау эшенә дә тотыначаклар. Яшел Үзән районыннан Раилә Вәлиуллина, Илшат Мөхәммәтов, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, матур кичләр сезгә, сау сәламәт булыгыз. Профессиональ юридик ярдәм. Бердәм яклау үзәге. Ышанычлы. 260 97 41. 260 97 41. Чувство радости способно лечить. А в аптеках Farmland всегда есть повод для радости. Летние распродажи. Покупай со скидкой до 50%. Farmland – аптека доброго здоровья. Побей рекорд по выгоде. Бери Nissan по себестоимости. Скидка 200 тысяч не предел. Узнай подробности в автоцентре Марка. Звони 4 пятерки 3 единицы. Хезмәт хакы кимеде. Кредит түләп булмый. Банкрот центрга шалтыратырга вакыт. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым. Сезнең гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Daniel Master компаниясе барлык саклык чараларын исәптә тотып, элекеге тәртиптә эшли. Шуңа күрә кухня яисә шкаф купега заказ биреп, үзегезне бүгеннән үк яңа җиһаз белән сөендерегез. Толырак мәгълүмат 267-166 телефон буенча. Daniel Masterга һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулазна кайдан кояшлы 33 градус җылы, төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада аязучан болытлы һава 31 градус, төньяктан Актаныш Шәгырҗи Менделеевскида болытлы урыны белән аяза җылылык 32 градус, төньяк көнбатышта эссе явым-төшемнәр көтелми 24 градус җылы. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәледә шулай ук эссе һава саклана 23 градус. Чиста нурлатма мады ширмешәндә антициклон тәэсирендә кояшлы булачак 29 градуска кадәр җылы. Республика халкының күп акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. Июльнең 2-сеннән 31-на кадәр Экона, Аптека от склада, Бережная аптекаларында покупай выгодно ташлама белән сатып ал акциясе дәвам итә. Үзегезне саклагыз, сәламәт булыгыз. Покупай выгодно в аптеках Экона, аптеках от склада и бережных аптеках. Троксивазин 183 рубля, Нурофен 134 рубля, Альмагель А 219 рублей. Покупай выгодно в аптеках Экона, аптеках от склада и бережных аптеках. Яхшы протез читтә торсын. Бу буыннарны операциясыз дәвалау технологиялар авторы Оксана Кузина сүзләре. Үз пациентларыбызга без катлаулы операция ясатып дәвалануны киңәш итмибез. Бары бер укол артрозның соңгы стадиясында һәм некроз вакытында авырткан буынны саклап калырга мөмкинлек бирә. Доктор Остка килегез. Теләсә кайсы яшьтә дә буынны тернәкләндерергә мөмкин икәненә инанырсыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз омыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән.
Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, көндез 22-24 градус жылы, жел көн чыгыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача атымлылыгы 78%. Җирнең магнит кыры тыныч. Һава торыш турында әлегә менә шулай итеп безнең каналда калыгыз.